Biz olg'a taба atlaymiz dostlar. Ekranlar oldina Nikolayevka rayoni Qurmayevka ovulida tug'ib o'sgan hurmatli millatdoshimiz Abushayeva Albina Ravil qizin chaqirib olamiz. Bugun ol o'zining motor tug'an kunini qarshilay. Unutulmaslik g'umr bayrami bilan ixlosdan uni yaratgan plемянник ham plемянницалары, Ayupovlar oilasi, Aygil ham Rafiq, Sanjapovlar oilasi, Zemfira ham Ozod, Mahmutovlar oilasi, Elvira ham Rashid, Shafiyevlar oilasi, Rinat ham Alsu, Ruslan ham Mayla qitlab jilli tilaklarin jitkiralar. Әтиләребезнең иң кече бер тума кардәшләре, яраткан сеңелләре булып безнең апабыз 48 ел элек якты дөньяга аваз салган. Тыйнак, акыллы кыз буларак үсеп җитеп, ул үзенең күркәм гаиләсен кыра. Без бала чактан ук апабызның ярату хисен татып үстек. Барыбызга да олы игътибарын биреп, назын кызганмыйча ул үз вакытын үткәрде. Аның иң яраткан шөгыле тәмле ашлар пешерү, аеруча телеңне йотарлык пловы һәм бәлешләре аның табын күрке булып торалар. Кояш сыман җылы елмая да ул булган бар борчуларыңны тарата ала төсле. Һәрберебезнең күңеленә үз аскычын таба белгән апабызны без бик яратабыз. Хак Тәгалә әмере белән ул хаҗ кыла алды. Әлеге изге гамәлен Раббым үзе кабуллардан кылып, амәл дәфтәренә изгелекләрдән язып куйса иде. Кадерле апабыз, гомереңнең бик гүзәл чорына җитештең. Әле картлыгыңа ерак, көзгегә кара әле, нинди яшь күренәсең. Бар кардәшләрең, дусларың белән аралашып, матур гомер кичерәсең. Апабызны без бик тырыш, акыллы, күпләргә үрнәккә куярлык хатын-кыз дип тасвирлар идек. Ул нинди эшкә алынмасын, барысын да булдыра ала төсле. Аның тагын бер матур ягы бар. Ул сабыр кыла белә. Һәм бар авыр вакытыңда да сине тыңлап, үзенең алтын киңәшен бирә. Җылытыр өчен, юатыр өчен сүзен дә таба. Без аңа киңәшләре өчендә, бар күрсәткән ярдәме өчендә олы рәхмәтләрне укыйбыз. Балаларыбызны да үз итеп күргәне өчен бик зур рәхмәт аңа. Тормышта нинди генә хәлләр булса да, һаман шундый ук ачык йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле туганыбыз, апабыз булып калуын телибез. Тормыш иптәшең, жизни белән, исәнлектә, саулыкта, пар канат кагып, алтын һәм бриллиант туйларыгызны да каршыларга язсын. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Альбина апабыз каршылый матур туган көннәрен. Шатлык истәп бу дөньяга аваз салган мәлләрен. 48 дип борчылма син, бу бит күп түгел әле. Кадер-хөрмәткә төренеп яшә дә яшә әле. Сыкланырлык гомер юлы үттең тап тидермичә. Яшә алда да апабыз картлыкка бирешмичә. Сине һәр вакыт күрергә без бик шатлар булабыз. Бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәт әйтеп куябыз. Хөрмәтле Альбина Равиловна, туган көнегез мубарак булсын. Алда сеңелләрегез юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмаеп, туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул баеп. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Кебек елмаясың бүген, нур сибәлә якын тирәңнә. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән.
üsteldi dip kaygırma sin, hayırları bilen üstelsin. Yaxşı xatireler kalsın bari, o'tganlarda kalsın hasrati. Yaxşı xatireler kalsın bari, o'tganlarda kalsın hasrati. Tuğan günün bilen, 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 tuğan günün bilen. Kızganışqa tuğan günler yılga bir güne. Kızganışqa tuğan günler yılga bir güne. Tuğan günün bilen, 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 tuğan günün bilen.